Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Мы рады вас приветствовать на традиционной пресс-конференции, которая посвящена текущей санитарно-эпидемиологической ситуации в Татарстане. Ковидка бәйле актуаль вәзгыять. Biz şularını devam etip, şularını saklap kalırga tiyiş, hem şulay işlep yatabız енді Allah'a şükür. Авылларны тергезү буенча нинди эш алып барыла? Әлбәттә, герой шагыйрь Муса Җәлилне искә алдылар. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасы хөкемдарларының йомгаклау конференциясендә чыгыш ясады. Ул Татарстанның хөкемдарлар корпусына сайлау процессы кысаларында административ эшләрне оператив караулары өчен рәхмәт белдерде. Шулай ук эпидемиягә каршы чараларны бозу белән бәйле эшләр буенча зур эш күләмен билгеләп үтте. 15-нче хисап сайлау конференциясендә иң яхшы үз эшенең остазлары булган хөкемдарларга дәүләт бүләкләре тапшырылды. Фемида года журналистлар бәйгесенә йомгак ясалды. Республиканың 5 журналистын билгеләп үттеләр. Анда безнең коллегабыз Бөгелмә корреспондент пунктында эшләүче хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева иң яхшы телесюжет номинациясендә җиңүче дип табылды. Котлауларга без дә кушылабыз. Илнең 17 төбәгендә QR-код белән куллану системасын туктатканнар яки өлешчә чикләгәннәр. Шул исәптән күрше Удмуртия республикасында һәм Киров өлкәсендә дә. Татарстан халкына ни көтәргә? Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә җавап бирделәр. Мы рады вас приветствовать на традиционной пресс-конференции, которая посвящена текущей санитарно-эпидемиологической ситуации в Татарстане. Журналистларның сорауларына Татарстанның баш санитар табибы урынбасары Любовь Авдонина җавап бирде. Аның сүзләренчә, эпидемиологик вазгыять тотрыклану сәбәпле ковид чикләүләрен бераз киметү мөмкинлеге барлыкка килгән. Гомумән таҗлы вирус белән авыручылар саны февраль аенда гыйнвар белән чагыштырганда 19 мәртәбә арткан. Шул ук вакытта узган атна белән чагыштырганда ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны кимү ягында. Бер атна эчендә 32%-ка кимәгән. Әмма әлегә эпидемия бусагасын суммар арту 58%-ка күзәтелә, ди Любовь Авдонина. Но это уже за счет взрослых. На прошлой неделе мы говорили о том, что эпидпорог был превышен суммарно за счет взрослых и детей. Так вот, за истекшую неделю превышение эпидпорога обусловлено только заболеваемостью среди взрослых. Шулай бу пресс-конференция вакытында хостаханәләрдә регистратураларга килеп туган чират турында да сүз кузгатылды. Татарстанның сәламәтлек саклау министр урынбасары Владимир Жаворонков бу турында хәбәрдар булганлыгын билгеләп үтте. Бу чиратлар кабатланмасын өчен Татарстан халкына хостаханәләргә мөмкинлекләре булып, көннең икенче яртысында мөрәҗәгать итүләрен сорады. Шулай Владимир Жаворонков медицина оешмаларыннан йөкләнешне киметер өчен тудырылган дистанцион больничлар турында да мәгълүмат бирде. В настоящее время, с 9 февраля, нам поступило... 9 февральдан хәзерге вакытка кадәр безгә дистанцион больничный ачу буенча 4400 мөрәҗәгать кабул ителде. Ләкин бу бөтен телефон шалтыратулары автомат рәвештә больничный ачырга кирәк дигәнне аңлатмый. Телефонный звонок это не означает автоматически больничный. Шушы ысул буенча 9 февральдан башлап Татарстан буенча 2713 больничный ачылган. Татар информ мәгълүмат агентлыгы материаллары буенча. Алсу Әмирова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда авыл территорияләрен комплекслы үстерү дәүләт программасы буенча быел 70 гаилә өчен 5000 квадрат метр торак тапшыру планлаштырыла. Бу хакта Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына хәбәр ителәр. Моның өчен 2022 елда дәүләт программасы чараларын гамәлгә ашыруга 1,7 миллиард сум күләмендә финанслау бүлеп бирелгән. Бу акчага торак тапшырудан тыш 34 районда 84 объектны төзекләндерү планлаштырыла. Моннан тыш авыл территорияләренең заманча йөзе ведомство проекты буенча авыл клубы төзекләндереләчәк, 2 мәктәп төзеләчәк, 11 километр озынлыкта су белән тәэмин итү шелтәре, 10 километр газ белән тәэмин итү шелтәре, 1 километр канализация шелтәре салынган. Шулай ук 4 объектка 21 километр автомобиль юллары төзеләчәк. Авыл территорияләрен комплекслы үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыруга узган елда 2,5 миллиард сум бүлеп бирелгән булган. Алар торак, инженерлык инфраструктурасы һәм социаль-мәдәни көнкүреш объектларын төзүгә юнәлдерелгән. Күп санлы дәүләт программалары һәм шәхси предприятиеләр тырышлыгы белән авылларны тергезергә була. Моның ачык мисалы Әлмәт районында да билгеле. Кишүчат авылы 90-нчы еллар башында таркалу дәрәҗәсенә җиткән торак пунктларның берсе була. Шул вакытта авыл активы Татарстан нефтьчеләренә мөрәҗәгать итә һәм үз көнкүрешен саклап калуга ирешә. Ялхов нефть идарәсенең тырышлыгы һәм аларның эшчәнлеге аркасында авыл
моторланды ныгыды, бөтен инфраструктуралар төзелде. Алар беренче колхозга ярдәм иттеләр. Елховнефть идарәсе шатлыкка алган авыл җирлегендә әкренләп барысы да җайга салына. Иң башта элеккеге колхоз базасы тулысынча торгызыла. Биредә фермалар төзелә. Сөт эшкәртү комбинаты, машина, трактор паркы булдырыла. Тирә-як районнардан эш эзләп килеп урнашкан авыл кешеләренә дә торак салына. Без шул базаларда эшләп ятабыз. Нефтьчеләрнең бу йогынтысы шунда булган, Әлмәт районын шул вакыттан күтәргәннәр. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Без шуларны дәвам итеп, шуларны саклап калырга тиеш һәм шулай эшләп ятабыз инде, Аллага шөкер. Эшле халык, ашлы халык, тора-бара рухи байлыгына да юл ачыла. Бүгенге мәдәният йорты, мәчет, күренекле мәгърифәтче җәмәгать һәм дин эшлеклесе Ризаддин Фәхреддин мемориаль музее совка бастыруда да Татнефть компаниясының өлеше бәяләп бетергесез. Кишүчатта барлык социаль объектларда тулы көченә эшли. Аларны тәртиптә тотуда дәүләт программаларының өлеше зур. Соңгы елларда моңарга тагын үзара салым программасы да өстәлде. Аның бәрабәренә Кишүчатта юллар төзекләндерә. Шулай юллар чисталыгы өчен хәтта трактор да сатып алынган. Радифа Нугманова, Вадим Таразов, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2022 елда Татарстанда фермер һәм кооперативларга ярдәм итүгә 372 миллион сум юнәлдереләчәк. Аларның 300 миллион сумы федераль бюджеттан бүлеп бирелгән. Бу хакта Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Проект кысаларында башкарылган эшләр 3 юнәлешкә бүленгән. Булар агростартап грантлары бирү, авыл кулланучылар кооперативларына чыгымнарның бер өлешен компенсацияләүгә субсидияләр һәм Татарстан Республикасында авыл хуҗалыгы кооперациясын үстерү буенча компетенцияләр үзәге чыгымнарын финанслауга. Узган ел агросәнәгать комплексы продукциясын экспортлау федераль проекты буенча Татарстан алдында агросәнәгать комплексы продукциясын экспортка 250 миллион долларга сату бурычы тора иде. Республика авыл хуҗалыгы товарларын 271,6 миллион долларга экспортлап, бу күрсәткечне узып киткән. 2022 елда план күрсәткече 330 миллион долларга кадәр арткан. Ә хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда музыка уен кораллары, шигъри юллар аша, тамашачы йөрәгенә юл. Әлмәттә, шаянлыкта һәм тапкырлыкта матур көрәш. Процесс похудения, он во многом же это тоже гормональный процесс, да? Телекомпания гүзәлләре проектта үз юлларын дәвам итә. Реклама тиз ашак, безнең белән калыгыз. Эфирда яңалыклар вакыты дәвам итәбез. Герой шагыйрь Муса Җәлил ватанга тугрылык символларының хәтерләрдән җуелмас мисалы. Аны тормышы һәм үлеме белән беррәттән шигырьләре дә әле дә булса заман буын тәрбияли. Безнең иҗат төркеменең Нефтче мәдәният сараенда узган халыкара шигъри музыкаль фестивальдә алып кайткан кичерешләрдә шул хакта сөйли. Алар белән Радифа Нугманова уртаклаша. Мәңге сүнмәс минем каным белән җиргә туган якты чулпаным. Сиңа биреп йөрәк тибешемне, мин бүремдә тыныч йоклармын. Илюзия Асибакова булачак режиссер. Бүген ул Әлмәт музыка коллеҗында белем ала. Сәхнәгә чыгу аның өчен инде гадәти хәлгә әйләнсә дә, Муса Җәлил иҗатына алынганда ул борчылны булдыра алмый. Шагыйрь иҗатындагы сугыш темасы күңелгә үтә, ди ул. Муса Җәлилнең иң яраткан шигыре яшь ана. Менә хәзер мин сәхнәгә чыгып сөйлим. Мин аны беренче тапкыр укыганда мин башта җыладым. Аннары Сәрвәр образына кирип, аны ятларга сөйләргә тырыштым. Илюзия Саманук Нефтче мәдәният сарае сәхнәсендә бүген калабыз студентлары, укытучылар, сәнгать мәктәбе укучылары. Һәркемнең әйтер сүзе, фикере бар. Алар музыка уен кораллары, шигъри юллар аша тамашачы йөрәгенә юл яра. Шушындый чарада катнашуыбыз өчен без беренчедән бик горурланабыз һәм без бик шат. Әлбәттә, укучыларга гына түгел, һәм укытучыларга да шушындый бәйгедә катнашу безнең өчен бик зур этәргеч. Чөнки балалар үзләрен күрсәтә. Герой шагыйрь Муса Җәлилнең исеме Совет чоры мәктәбендә тәрбияләнгән буын арасында гына түгел, замана яшьләрендә дә билгеле. Һәм монда әлбәттә Муса Җәлил мирасчыларының өлеше зур.
Жәлилнең оныңы Татьяна Малышева әлеге фестивальнең оештыручысы да, катнашучыларны сайлап алучы да. Шуңа күрә сәхнә артында торган Татьяна ханым һәрбер кешене озатып кала, үзе үк бабасының иҗатын олылаган балалар һәм яшьләргә рәхмәт әйтеп, дипломнар тапшыра. У нас очень много участников. Вот сейчас у нас анкеты, только солисты. Мы не берем вот ансамбли, потому что они как один человек проходят номер. У нас уже 120 участников, которые вот подавали заявки. Ну, конечно, очень небольшое количество мы отсеяли, но это были или очень маленькие дети, или уже люди в возрасте, а у нас все-таки молодежь, школьники, наш контингент. Арт-линия фонды тарафынан оештырылган фестиваль Татарстан хөкүмәте тарафынан яклау тапты. Әлмәткә килгәнче шигъри музыкаль бәйге Яршаллы, Түбән Кама калаларында Җәлил бистәсендә узды. Алга таба шундый чыгышларның тагын икесе Казанда көтелә. Һәм фестивальгә нокта Мәскәүдә куелачак, ди оештыручылар. Рәдифә Нугманова, Марат Хәлиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сүз уңайыннан Муса Жәлилне патриотик шагыйрь буларак кына кабул итү урынсыз булыр иде. Ул шаян шигырьләргә дә хирыс булган. Мондый әсәрләре аша татарга хас дирәклек чагылган. Кич узган чарада Жәлилне уздыручылар булмаса да, яшьләр тапкырлыкта һәм зирәклектә ата-бабадан калышмаска тырышты. Әлмәттә Татнефть хәйрия фонды ярдәм белән Әйдә Шаяр Татар КВН лигасының зональ этабы уза. Анда безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Иң көлкеле мизгелләр алдагы сюжетта. КВН ул халык мәзәкләре гаять популяр яшьләр хәрәкәте. Совет һәм Россия телевидениесенең иң озак чыгарыла торган тапшыруы. Аның тарихы 1961 елның 8 ноябрендә башлана һәм бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. 17 февраль кичен яшьләр үзәгендә юмор белән үткәрделәр. Әлмәттә Әйдә Шаяр Татар КВН лигасының зона этабы узды. Үзебезнең уникаль юморны ясыйбыз. Һәм инде 3 ел телевизорда чыга ул. Һәм әлбәттә инде Әйдә Шаяр турында хәзер бөтен татарлар, бөтен районнар, бөтен дөнья белә. Безнең Татар КВН ул районнарда гына түгел, ул регионнарда да бар. Командаларның һәр кайсы яхшы нәтиҗәләргә ирешү өчен аерылып торырга тырыша. Шуңа күрә алдан ук уенга җентекләп әзерләнәләр. Әлбәттә, шундый атмосфера, шундый рәхәт, нидер, яшьлеккә алып кайта, әле пока корт түгел дә без, но барыбер теге студия чакларга алып кайта кебек. Татар КВН яшәк һәм яшәде элек. Шуңа күрә инде менә безнең көчле бердәм команда белән без бүген алга таба кыздырачакбыз, күлдерәчәкбез, җиңә калсак, бик шат булабыз. Лениногорсктан Шиле пешле, Сарманнан Сарман җыелма командасы, Азнакайдан Азнакай күчтәнешләре, Баулыдан Сәхнәдәш, Әлмәттән, әлбәттә, Әлмәттән командалары шаяндыкта һәм тапкырлыкта матур көрәш күрсәтте. Әйдә Шаяр Татар КВН лигасының әлеге уеннары Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә мөмкин булды. Шулай ук әлеге уенның оештыручылары Татарстан Республикасы Мәдәният һәм яшьләр министрлыгы, Татарстан Яңа гасыр телекомпаниясе. Сорманда! Короче, Әлмәттән шалга барасмы? Без силәргә тотаган җир шул Сорман инде. Сәламләү һәм җылынуга бүленгән бәйгедә узган сезон финалистлары Татар КВН лигасы җитәкчесе Рамил Агдеев, Әлмәт муниципаль районының балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе начальнигы Илнур Фәсхетдинов бәя бирде. Бу кичтә гран-при отып Казанга ярымфинал уенына кем баруында нәкъ менә алар хәл итте. Эмоцияләр диңгезендә йөзәргә, импровизация мөгъҗизасын карарга һәм үзенең яраткан командасына җан атарга күп кенә юмор сөючеләр килгән иде. Фәридә Әхмәтшина ерак араны якын итеп Лениногорск шәһәреннән үзенең яраткан командасын карарга килгән. Яшьләр КВН бигрәктә миңа ошый шушы Әйдә Шаяр. Без үткән елларда үзебезнең Лениногорск командасын әзерләгән кешеләр. Бик ошый яшьләрнең сәхнәгә тартылуы бик яхшы гадәт. Мин Татар КВН өчен бик шат. Бу хәзерге вакытта Татар КВН җитди уен шикелле, урысларның КВН шикелле алып барыла. Мин менә бүгенге КВН ярышында
Әлмәт командасы үшін жанатырға деп келдім. Нәтижеде сәхнәдәш командасы 3-нче урынга, Азнака күчтәнешләре 2-нче, Әсорман җыелма командасы 1-нче урынга лаек булды. Гран-при һәм 6 мартта Казанда ярымфиналда чыгыш ясаучылар әлбәттә Әлмәттән командасы булды. Әйдә шояр топшылының 3-нче этабына шакырыла Әлмәттән командасы. Котлыйбыз, тәбриклибез аларны. Меняемся к лучшему проекты көннән-көн оборотлар җыя, катнашучыларның ял итәргә дә вакытлары юк. Туклану өстеннән тулы контроль һәм физик культура кызлар тормышына нык үтеп керде инде. Бу атнадагы аларның юллары турында тулырак алдагы материалда. Нинди туклануны дөрес дип атарга була? Майларны рационнан бетерү дөресме? Бу мәсьәләләрне ачыклау өчен катнашучыларга туклану рационын яхшыртырга ярдәм итү өчен «Меняемся к лучшему» проектына организмның сәламәтлеге һәм ресурс торышы буенча эксперт Ольга Русина килде. Ул ашауга бәйле төрле мифлар турында сөйләде. Не отказываться от жиров. То есть это могут быть такие полезные жиры. Майлардан баш тартырга кирәкми. Майлар зыянлы түгел, файдалы майлар да булырга мөмкин. Менә мин ишетем майын бик яратам. Ул хатын-кызлар өчен бик файдалы. Репродуктив система өчен дә, моннан тыш ул аз гына паразитларга каршы яхшы нәтиҗәгә ия. Немножко противопаразитарный эффект имеет. Шулай ук эксперт җитәрлек күләмдә су куллану ни өчен мөһим булуын сөйләде. Су җитмәгәндә барлык процесслар шул исәптән метаболизмда акрынаюын искәртте. Йокы да кеше өчен бик мөһим роль уйный. Эшкә сәламәтлек һәм эмоциональ фоннан тыш ул матдәләр алмашына һәм аппетитка турыдан-туры йогынты ясый. Процесс похудения, он во многом же это тоже гормональный процесс, да? Ябыгу процессы нигездә бу гормональ процесс. Әгәр сез төнге сәгать 1дә йокларга ятсагыз, сезнең гормональ процесс начарая. Әгәр сез төнге 1дә йокларга ятасыз икән, бүгеннән үк кичке 9да ятырга киңәш итмим, әлбәттә. Көн саен 15-20 минутка ул вакытны алга этәрергә кирәк. 20 минут каждый день, вот это время все-таки сдвигать. Шулай ук катнашучыларның чираттагы авырлык һәм темп параметрларын үлчәү булды. Азакта катнашучыларны күңелле сюрприз көтә иде. 2 атна нәтиҗәләре буенча җиңүче һәм моторлык студиясенә бүләк сертификаты иясе Алсу Әмирова булды. Шулай ук катнашучыларны кызу тренировка бокс көтте. Алар традицион иратлар спортыннан курыкмадылар һәм энтузиазм белән тренировкага киттеләр. Бокс хәрәкәтләренең координациясын һәм төгәллеген үстерә, реакцияны яхшырта, чыдамлыкны, мускул көчен арттыра, кешене җыйнаграк итә. Беренче күнегүләрдән соң үз һәм үз көчеңә ышаныч хисе үсә. Это такая мощная кардиотренировка, где включены все группы мышц в работу, да. Бу шундый көчле кардиотренировка, анда барлык төрле мускуллар эшкә җиңелә. Ягъни бу шундый тиз хәрәкәтләр, кыска вакыт эчендә барысын да эшләргә өлгерергә кирәк. Сакланырга да, хәрәкәт итәргә һәм җавап бирергә дә. Бу шундый көчле кардиотренировка. Такая вот мощная тренировка на кардио. Катнашучылар әйтүенчә, тренировкалар ахырына канатлар үсеп чыккан сыман хис туа. Тренировкадан соң кичерешләрне берни белән дә чагыштырып булмый. Гомумән, айга бер мәртәбә бокска мөгаен килеп китәргә кирәк булыр. Чөнки монда бөтен начар эмоцияларны чыгар була икән. Һәм мин бит боксны уйлыйм, ниндидер бер шундый җиңел, әзрәк кенә әйтәрлек бокс белән уйнаганда кешеләрнең башы да эшләми башлый, теге башка удар бирүдән алай түгел икән. Башта монда барыбер координациягә безгә движениеләр сатлар. Булай бокс тренировкасы тирләтә, хәлне чыгара инде шәп. Беренче тапкыр килдем бу тренировка, бүтән килермен дип уйламыйм. Безнең һәр тамашачы шулай ук «Меняемся к лучшему» проектында катнаша ала. Сезнең бурыч бүгенге көннән үк алып, социаль шелтәрдә үзегезнең юлыгызны сториска куярга һәм Луч телекомпаниясенең аккаунтын билгеләргә кирәк. Иң яхшы нәтиҗәләр белән катнашучылар Луч телекомпаниясенә һәм безнең партнерлардан яхшы призлар алачак. Телекомпания катнашучыларның үзгәреш юлы турында тулырак дүшәмбе, чәршәмбе һәм җомга көннәрендә безнең каналда «Ваш лучший вечер» программасында һәм Instagram социаль шелтәрләрендә карый аласыз. Татарстанда бу ял көннәрендә буран, көчле җил һәм 2 градус җылылык көтелә. Шимбә һәм якшәмбе 19 һәм 20 февральдә көньяк-көнбатыш атмосфера агымнары республикага җылы һава алып килә. Татарстанның гидрометеорология үзәге хәбәр иткәнчә, шимбә көнне урыны белән күз күреме начарланырлык көчле буран һәм көчле җил булуы ихтимал. Көчәйгәндә җилнең тизлеге секундына 15-20 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Шул ук вакытта юлларда кар көртләре һәм кар измәсе урыны белән бозлавык булачак. Шуңа күрә белгечләр транспорт чараларын йөртүчеләр һава шартларына туры килә торган тизлекне сайларга, куркыныч маневрлардан сакланырга, шулай ук куркынычсызлык кайышларын электреп йөрергә киңәш итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.